болық туағын. Тамақ тібі білән жырлау яқутларда тоналай деп атала. Биреде оны барлық хотын қызларда диярлік бошқара. Қунақларыны да жырлап қоршылайлар. Сусауны басар үшін яқутларының яратқан ішімлігі қымыз берілі. Өтіі күнінен мен сізіне яңадан яқут тілінде сәлемлейм. Саха Республикасында Татарстан күннәрі дәвам ете. Һәм біз бүгін изгі орындарының бірсінде Хангалас районы. Мұнда Саха халықларына нигіз салушы Тығын Дархан яшәгән диләр. Һәм 95 елда оның истәлігіне шундый бағана да орнаштырганнар, җирле халыганы сирге дип йөртә. Әлбәттә, инде һәрбер сиргедә шундый уникаль бизәкләр бар. Һәм менә бу бизәкләр Тығын Дархан Саха халкын гел саклап һәм аңа ярдәм итеп яшәячәген аңлата. Хангалас улысы, ягъни районы зур түгел. Монда 33 мең кеше яши. Нигездә авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнәләр, атлар үрчетәләр. Монда халык табигатькә бик якын. Хәер, табигат үзе дә биредә искиткеч. Человек-то происходит из самой природы. Без үзебездә табигатьнең бер өлеше, аны сакларга тиешбез. Бу якларда нәсел-нәсәпне 7нче буынга кадәр беләләр. Балаларны да үзебезнең гырыф-гадәтләр буенча тәрбиялибез. Көре яктыры, көннәре дә тарата яктыры, таныла. Рахилтан кәлбитә җиттәрбетен диагилеге инрабыт. Саха халкы үз йортын булаган дип йөртә. Без анда һич шиксез керәчәкбез, ләкин нәкъ менә бу кәсә янында туктыйсы килде. Монда чын мәгънәсендә ат тиресе пысхый, менә аның төтене чыгып, Саха халкы ышана, алар йортларын, гомумән үзләрен төрле җиннәрдән саклый, шулай да әле ширкиләрдән дә саклый бу төтен. Әлеге йортка Барчаховлар гаиләсе 4 ел элек күченгән. Йорт агачтан тик җылы саклансын өчен аны балчык белән тышлыйлар. Түбәсе дә балчык белән капланган. Сәрдәнә белән Михаилның 5 баласы бар. Улысына 24, кечкенә кызларына 8 яшь. Һәрберсенең үз шөгыле бар. Әйтик, мич ягу кебек җаваплы эш гаилә башлыгы Михаил өстендә. Огонь это для нас большое божество. Как у всех людей выжить. Ут безнең өчен изге. Барлык йортларда да мич камелек булган. Камин сүзеннәндер инде. Аны хатын-кыз башы кебек итеп бизәгәннәр. Ягъни хатын-кыз гаилә учагын ничек саклый, камелек ташлык балаганда җыллыкны туплап тора. Өйнең эчендә җәнлек тиреләре күп, бөтен җиргә ат ялы эленгән. Якут халкы алар йортны начар көчләрдән саклый дип ышана. Наши предки считают, что конский волос, он Ат ялы барлык начар энергияны үзенә җыя. Күргәнсездер, өйгә керә торган урында ат кыйрыгы эленеп тора. Аны бер селтәсәң, ул барлык кара көчләрне куа дип санала. Яңгыр яуганда аны урамга чыгарып беләбез. Шул рәвешле яңгыр барлык начарлыкны юып төшерә. Балаган эчендә диварлар юк. Монда аш бүлмәсе, йокы бүлмәсе бар да бергә, әмма бер аерым бүлмә бар. Һәм бу бүлмәдә бары тик кызлар гына яши. Шул рәвешле Саха халкы үзләренең балаларын урламасыннар дип яшереп тотканнар. Гәрчә монда хәзер кыз урламыйлар инде, яратышы бәйләнешәләр. Балалар ана телен мәктәптә өйрәнә, милли уен коралларында уйнарга өйрәтәләр. Һәр төбәктә туган якны өйрәнү музее бар. Киштәләрдә башлыча изге ташлар, кабер ташлары, хайван сөякләре. Алар табигатьне яратып, аңа табынып яши. Шушы бергәлектә безнең башлангычыбыз да, кешебез дә диялар. Саха Республикасыннан Алия Хайретдинова, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.